Бүйік Ватан соғышы тарихына Брест крепості қаһарманы болып кірәшәк Петр Михайлович Гаврилов 1900 елның 17 июнендә Казан губернасы Лайыш өязінің хәзер Питрәш районына кірүші Әлбәдән авылында крестьян гаиләсендә туа. Аның балачағы бик авыр була. Әтиләре бик иртә дөнья куя. Әниләре Александра Ефимовна һәм абыйсы Сергей белән алар түбәсе 2 ниргә бүрәнәгә утыртылган җир өйдә яшиләр. Аннары Петр Казанга килеп, Үзәк Керәшен татар мәктәбен тәмамлый. Заводта эшли. 1917 елда Казанда Совет власты урнаштыру вакыйгаларында актив катнаша. 1918 елда үз теләге белән Кызыл армиягә языла. Гражданнар сугышы вакытында Көнчыгыш фронтта була. 1922 елда большевиклар партиясына керә. Петр Гаврилов 1925 елның сентябрендә Владикавказ пехота мәктәбен, 39 елда Мәскәүдә Фрунзе исемендәге хәрби академияны тәмамлый. 1939-40 еллардагы Совет-Фин сугышында катнаша. 1941 елның Германия СССРга сугыш башлаган 22 июнь иртәсен майор Гаврилов Брест крепостендә каршылый. Аның җитәкчелегендәге 44-нче укчы полк крепостның Көнчыгыш фортында оборона тота. 30 июньгә кадәр гарнизон дошманга йошкан төстә каршылык күрсәтә. Күп санлы һөҗүмнәрне кире кага. Гитлерчыларга фортка үтеп керү мөмкинлеге бирми. Дошман куәтле авиабомба ташлаганнан соң нагытмаларның бер өлеше җимерелә һәм немецлар фортка бәреп кирип, аны саклаучыларны әсирлеккә ала. Гаврилов һәм исән калганнардан кечкенә бер төркем эшкәреге казематларга качып көрәшне дәвам иттерәләр. 12 июльдә ул бер ялгызы кала, ләкин каршылык күрсәтүне туктатмый. 23 июль көнне казематта снаряд шартлап, майор Гаврилов авыр яралана һәм аңсыз хәлендә дошман кулына эләгә. Сугыш елларында Хаммельбург һәм Равенсбрюк концлагерьларында була, фашист тоткынлыгының барлык газапларын кичерә. 1945 елның майында Маутхаузен лагерендә Совет гаскәрләре тарафыннан азат ителә. Сугыштан соң махсус тикшерүләр аша узып, хәрби дәрәҗәсе кире кайтарыла, ләкин әсирлектә булуы һәм партбилетын югалтуы сәбәбе белән ул партиядан чыгарыла. Әсирлек тамгасы аны бик озак еллар зәрлекли. Ул сугыш башланганда крепостьта калган гаиләсен, хатыны белән тәрбиягә алган уллары Николайны табудан да өметен үзә. 1945 елның көзендә Петр Гаврилов Себердәге Абакан Тайшы тимер юлы төзелешендә эшләүче япон хәрби әсирләре лагере башлыгы итеп билгеләнә. 1946 елның июненнән запаска чыга һәм 1947 елга кадәр туган җирендә Татарстанның Питрәш районында яши. Кирпеч заводы директоры була, шунда яңа гаилә кура. Ләкин җирле җитәкчеләрнең элекке әсиргә булган кырын карашын күтәрә алмыйча, хатынының туган ягына Краснодарга күчеп китәргә мәҗбүр була. Анда базада эшче, приборлар төзелеше заводында экспедитор булып эшли. 1956 елда изтабар язучы Сергей Смирновның кире каккысыз фактларга нигезләнеп язылган Брест крепосте китабы басылып чыга. Китапта Брест крепостен саклаган солдат һәм офицерларның тиңдәшсез батырлыгы тасвирлана. Озак та үтми, СССРның Югары Советының 1957 ел 30 гыйнвар указы белән Петр Михайлович Гавриловка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Ул 2 Ленин ордены, медальләр белән бүләкләнә. Китап дөнья күргән елны ул гаиләсенең исән калуы, беренче хатынының параличланып, хәзерге вакытта картлар йортында булуы турында ишетә. Петр Михайлович һәм аның икенче хатыны урын хастасы ханымны үзләренә алып, соңгы көннәренәчә тәрбия итәләр. Николай Мәскәүдә хәрби академия тәмамлый. Брест каһарманы Петр Гаврилов 1979 елның 26 гыйнварында Краснодар шәһәрендә вафат була. Җәсәде Брест шәһәрендә гарнизон зиратында җирләнә. Татарстанның Питрәш районы Күн авылында геройга бюст куелган. Туган авылы Әлбәдәндә Гаврилов музее эшли. 2019 елдан Әлбәдән хәрби уеннары фестивале уздырыла. Брест, Казан, Краснодар, Иркутск шәһәрләрендә, Питрәштә аның исемен йөрткән урамнар бар. Үзәк Тянь-Шаньдагы бер пикка Петр Гаврилов исеме бирелә. Петр Гаврилов образы
1956 елда төшерелгән «Бессмертный гарнизон», 1985 елда төшерелгән «Битва за Москву», 2010 елда экраннарга чыккан «Брестская крепость» фильмнарында гәүдәләндерелә.